Кар бөртекләре әкренләп, беренче котлавычы булып иңнәренә кунган гүзәл мәлдә, ап-ак карлы буранлы кыш айында Газизәткәебез, сөекле ирем, яраткан бабакаебыз, Татлыев Сабирҗан Халил улы бүген үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый, дип башлана Яңа Зимница авылына юллаган котлау хаты. Сезне, хөрмәтле юбиляр, ошбу матур тантанагыз белән чын күңелдән яраткан тормыш иптәшегез Наилә Дәүләтшевна, кызыгыз Әлфия, киявегез Илдар, оныкларыгыз Юлия һәм Лиана, кызыгыз Флюра, киявегез Раил, оныкларыгыз Данис һәм Диляра, кызыгыз Лилия, киявегез Алик, оныкларыгыз Эльвина һәм Азалия котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең газиз кешебез гаиләдә иң төпчек, соңгы 8нче бала булып дөньяга аваз сала. 4 абыйсы һәм 3 апасы арасында ул бәхетле балачакта авыл җирендә үсә. Авылда 8 еллык мәктәпне тәмамлап, Иске Кулатка училищесында белем алуын дәвам итә. Укуын тәмамлап, хезмәт юлын авыл совхозында башлап җибәрә. Шул вакыт үз авылыннан ук булачак тормыш иптәшен очратып, матур гаилә коралар һәм мәхәббәттә инде 43 ел бергә гомер кичерәләр. Татулыкта безне 3 кыз балаларын үстерделәр. Өчебезне дә укытып, олы тормыш юлына чыгарып җибәрделәр. Тормышта олы диңгезгә чыкканда, ышанычлы корап сайлый белүе иң мөһимедер. Шөкер, мин үземә чыннан да иң ышанычлы кеше сайлый алганмын. 3 баламның алтын әтиләре, оныкларымның кадерле яраткан бабалары, барча туганнарыбыз өчен иң киң күңелле, иң кардәш җанлы кешем ул син ирем. Мин кыш айларын аеруча яратам, чөнки нәкъ гыйнвар ае миңа сине бүләк иткән. Кыш айлары сыман синең күңелеңдә матур сыйфатларга бай. Кадерлем, озак еллар безгә бергә яшәргә насыйп булсын. Мин сине бик нык яратам һәм хөрмәт итәм. Әле кичә генә кебек иде. Егет һәм кыз булып йөргәннәр. Нәкъ 43 ел элек тормыш башлап, уртак оябызны үргәннәр. Әле генә 3 кызыбызның нәни, матур елак чаклары. Гомерләрнең төрле көне була, кара вакытлары, аклары. Таләпчән син, ләкин киң күңелле, кешеләргә ярдәм итәсең. Кирәк чакта туганнарыңа да бик тиз генә барып җитәсең. Кызларым дип барсын эшлисең син, оныклар дип үлеп китәсең. Мохтаҗларга син битараф түгел, өлкәннәрне хөрмәт итәсең. Матурлыкка гашык кеше үзең, тирә-ягың гөлгә күмелсен. Кырыс кебек кайчан тыелсаң да каты бәгырьләрдән түгелсен. Әле тагын бик озак еллар насыйп булсын парлап яшәргә. Картлык көнебездә бер-беребезгә бары хөрмәт белән дәшәргә. Өлешемә тигән көмешем син. Син булганга мин бик рәхмәтле. Бер-береңә терәк булып, ашыкмыйча көтеп ала белик рәхәтне. Әтиебез безнең гомер буе иң кирәк, иң якын һәм иң яраткан кешебез булды. Балачактан ук эшкә өйрәтеп, безне кеше итәргә тырышты ул. Бер кайчан да әткәйнең ырышып, начар сүзләр әйтеп безне акылга тартканы булмады. Киресенчә, ул бик тынчан, таләпчән, ләкин гадел булды. Безнең өчен гомере буе тырышты. Бүген дә әле ул без дип янып яши. Сөекле кешебез, әткәебез. Безгә балачакта да, хәзер дә әле күп дусларыбыз көнләшә. Чөнки дөрестән дә синең сыман зур хәрефтән әтиләр сирәк очрый. Теләгебез, бәйрәмеңдә сау-сәламәт, иманлы булып, әниебез белән алтын һәм бриллиант туйларыгызга кадәр барып җитегез. Ә без ешрак кунакка кайтып, сезнең янәшәдә булырга тырышырбыз. Бүген без әтиебезнең бәйрәменә җыелдык. Бар туганнар җыйналышкач, әнә ничек күп булдык. Әтиебез, син бит безгә һәр вакыт үрнәк булдың. Тормышта уңай якка юнәлеш биреп тордың. Синең алтын кулларыңның җылысында яшәдек. Пыскып кына ятмадык без, дөрләп яндык, яшнәдек. Бүген әти туган көнең, котлы булсын бәйрәмең. Чын күңелдән бүләк итик шушы шигырь бәйләмен. Иң кирәге сәламәтлек, саулыктан айырмасын. Парлы канатларыгыздан Ходаем кайырмасын. Әти,
әле озак яша, булып безгә зур терәк. Барысы өчен рәхмәт сиңа, син безгә һәр чак кирәк. Кадерле Сабирҗан абый, бала аныкларыгызның, тормыш иптәшегезнең изге теләкләрен матур җырга төреп сәлам итеп очрабыз. Музыкаль күчтәнәчне кабул итегез. Күңелләрем рәхәтләнеп сөенә, туган якларга кайттым мин әтиемнең өенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын, әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын, әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Сары бик матур төсләре, әтиемнең хисләре, яшел төсле бизәкләре, тынычлык теләүләре. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын, әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын, әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиәни каршы ала матур капка төбендә, күңелләребез сөенә алар исәнлегенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын, әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын, әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әле тагы озак еллар күршергә